Узган шимбәдә Югары Яркәйнең Үзәк стадионында гаилә хезмәте белгечләре куркынычсыз җәй дигән темага гаилә ялы үткәрделәр. Чарада район хакимиятенең муниципаль хезмәт, мәгълүмати аналитик һәм кадрлар эше буенча бүлек начальнигы Рөстәм Хәсәметдинов та килгән иде. Ул үз чыгышында районда җәй чорында нинди күләмле чаралар булачагы хакында сөйләде, күңелле ял минутлары теләде. Шулай ук чарага юл хәрәкәте иминлеге дәүләт инспекциясе, 122 янгын сөндерү һәм коткару бүлеге, Эчке эшләр министрлыгының Илеш районы буенча бүлеге, район үзәк дәваханәсе, мәдәният бүлеге, балалар иҗат үзәге, балалар сәнгать мәктәбе хезмәткәрләре дә чакырылган иде. Гаилә ялының иң якты өлеше бу хезмәтләрнең эшен, аларның техник коралланышын, әйдәп баручы белгечләрдән җәйге куркынычсызлык чаралары турында инструктажлар, шулай ук балаларга махсус җиһазландырылган автомобильләр күрсәтелде. Район үзәк хастаханәсенең табиб-хирургы Илдар Хайбрахманов ашыгыч ярдәм фельдшерлары белән бергә балалар өчен кул-аяк сынган вакытта беренче медицина ярдәме күрсәтү буенча тренинг үткәрделәр. Чара барышында барлык катнашучылар да көнкүрештә, урамда һәм юлларда, урманда, су янында һәм транспортта куркынычсызлык кагыйдәләре, ашыгыч хезмәтләрне чакыру телефоннары белән таныштылар. Балалар чыгыш ясаучы кунакларны кызыксынып тыңладылар, төрле сораулар бирделәр, җиһазларны карадылар һәм махсус техника янында истәлеккә фотолар ясадылар. Форри кушаматлы овчарка балаларда чын-чынлап соклану уятты. Ул Эчке эшләр бүлеге кинологы Илшат Хәбибуллинның барлык командаларын тыңлап башкарды һәм яшерелгән предметларны ачыклау буенча биремне җиңел генә үти алды. Чараның бизәге булып балаларның концерт номерлары, алып баручы Карамель королендә Лилия Хайбрахманова һәм әлбәттә инде дәртле флешмоблар торды. Мой вертолет. Активней, активней! Родители, не стоим на месте! Танцуем с детишками вместе! Һәр бала үз күзләре белән күреп, тәкъдим ителгән барлык җиһазларны үз куллары белән тоемлап, махсус автомобильләр эченә утыру һәм үзләрен янгын сөндерүче табиб, полицейский ролендә сынап карау мөмкинлегенә ия булды. Мероприятие очень понравилось. Спасибо большое службе семьи за такой семейный выходной. Детям было очень интересно и познавательно. Спасибо всем службам, которые участвовали в данном мероприятии. Дети были в восторге, и взрослые тоже. Спасибо большое за организацию такого прекрасного мероприятия. Мероприятие прошло очень интересно, полезно для детей и родителей. Балалар коткаручылар эше белән кызыксындылар. Аларга теге яки бу җиһазның кайда һәм кайчан кулланылуы турында белү бик кызык булды. Атап әйткәндә, гаилә ялы күңелле һәм файдалы узды.